Җәлил, яшь ана. Авыл яна, шәфәк нуры булып, уйный күктә янгын шәүләсе. Күмерләнгән өйнең тупсасында аунап ята ана гәүдәсе. 6 айлык бала, елый-елый, капшы яным сулган күкрәген. Ятып суырам, туктап карап торам. Үксеп уам аннан күзләрен. Палач үзе кача көнбатышка, өстерәлә батып кимәсен. Куа аны арттан ятрә булып, ана каны, бала күз яше. Күрше кызы Сәрвәр базда иде. Ишетеп чыкты бала тавышын. Кинәт куркып сүзсез катып калды. Үлгән килеш күреп танышын. Ул баланы алды кочагына. Яшен сөртте, үпте, юатты. Алып кайтты. Җылы сөт эчертте. Кулларына алып уйнатты. Ул сикертте аны тезләрендә. Ана дәрте анда калынды. Бала көлде. Аннан әнә диеп күкрәгенә аның сарылды. Сәрвәр әле бары 17-дә. Тормыш аңа яңа башлана. Ул елмая, ана назы белән, ана бәхете белән шатлана. Сез күрерсез, шундый матур итеп ул баланы карар, үстерер. Тәрәзәдән һәр кич яшь ананың дәртле бишек җыры ишетелер. Күңелем оча минем канатланып, аның җырын тыңлап торганда. Рәхмәт сиңа, илем, шундый йөрәк биргән өчен безнең кызларга.